Hürmet Vasily Abibik Maturunisiz. İsem siz hürmetli televizor koroşular. Bugün bizden yoktaşlar tapşırığında bayanşı, neftçi Vasil Tahirjanov bulur. Vasily Abibine Big Maturunadığız, kurap soğulanı otırabız. Bormaqlarınızda kuzlerde yer medirgene. Edekzeli hazır tarihini bir neşe yıl ortaya şükürebizde. Nişen yeşte siz bayanda oynarga öğrendiniz. Mine rahim tip, uzigiz turunda kısqağına sülebetiniz. Benim de indire Bәләкәйдән шул барык гармунчылар кысыман дип әйтергә кирәк. Бәләкәйдән җыргамонга гашык идем. Үйдә әтидә баянчы булгач инде, әни җырчы булгач җыргамонга әйтергә кирәк. Андый теге зур теләк белән җыргамонга гашык кеше булгач, шуңа теләп башкарырга тырыштым инде. Ул баянны алып tutup kana oynap gitiyorlara bir de jingil tögel elbette. Mene şu an kure berekeden indi başta öyle tınlap, koyan indi küyler iştesin. Şularını tınlap, etinin oynağın ol indi korsana oturtup da oynap, korurgan edi. Melekin o vakitlerde dizgine oynap gitip bulmağın edi şu. İndi mene yıllar olsa bargan sayen, kulgat, kural olgan sayen, tümelerde insana artkan sayen diken ki bastırgan sayen, nindidir tecrübe toplana bara, şundan ekeringine bizimde nindidir karbon çekisi kübere uyana bara indi. Vesile bu mene nişe yeşte, şolay da bayanlı yarar kuru üstüges, tomştan üstüges, hemen uzegiz kulga nişe yeşte oldugız. Birinci tapkar nindi kişi kan vaqta sizge nişe yeşi? Kulga indi nişe geytirge, men indi eybetrek dip sanarlık uyanaganda bir 10 yaşlar bulgandır. Ulaqıtta dostluk degen jer bar idi. Mine bizim yaş vakitte indi dostluk degen jer bar idi. Bu indi 77-nji yıllar bula indi. Mine 10 yaşlar bula, men özüm 67-nji yıl gibi. Vasily abi, ul jerni hatırlaysız mı, ul kuyni hatırlaysız mı? Ul kuyni hatırlaym indi, elbette hatırlaym. Oynap karayız mı? Oynap karayız indi. Eydek zeline birinci bu sizge indi kütülmegen sorau buldu. Men oldan sizge birinci sorau da əzirlikte birerge mümkinçilik bermedim. Şoma kura eydek zine birinci oynağın kiyegizine bizge oynap kursatık zeline rahmet. Bu indi tek dostluk turunda jarlar bitindi, elik bitindi. Şul televizordan tınlap, elik ekibi mümkinlikler bik şiklegen idi, şiklengen idi, elik ekibi tügül bitindi. Mine şul dostluk dostluk gömür bergen bülek, gömürlerden ortup kalsan edi degen kibi kerek şunda sözler bar edi dip bülüm yanan. Oynağanda şunda sözlerini kıstırsağız, jırda kilip şarabız indi. Әзгіне не біленде бұталып кетті бұғай, міне бит, шапты ғына сіз мені көтілімен саба бердіңіз әлбетті. Дұстлық, дұстлық, ғымар білген білек, мен әзгіне теге неге де кетіп бардым кебегенде қазір. Әйе, башқа жаршалымдар жақсы. Нешеге етерге әлі бұ, яңғыр яуа деймә. Әйе. Сенің үйрәңе мен қалған ма? Шуң әзгіне бұрылып кеттім. Заман шашырларға қызығып, оларға көбірек ихтибар берген сайын, теге өткенләре ұмытыла бара десең де қата түгел. Мен шунысы бар. Урам күйін, урам күйі бетінде ол бик те теге еш іштіле тұрған күйлердің бірі де әлбетте. Онда теге армияға кетулерден іде урамнан ұзалар бетінде үлкендер гармон тартып, жырлашып, шундай сабантой жырларындан іде, мен бұл урам күйі дейдік бетінде ол баламыш күйі бетінде. Мен боламыш кейін енді бүгінгісі күнде де шапты ғана қолданып тұрамыз деуге керек. Bu balamış günkü günde bugün sekinde de
Шопты гына дип әйтергә кирәк, иштерә торган көйләрнең берсе, бу теге борын көйләрдән саналса да, бүгенге көндә дә безнең актуальлыгын югалтмый дип әйтергә кирәк. Василий Абыйның ничә яшьтә сез сәхнәгә чыктыгыз? Бу бит инде университетта уйный башлагач, димәк, мәктәп сәхнәсендә. Мәктәп сәхнәсендә шуннан чыннан да әйтүегез дөрес, шушы мәктәп сәхнәсендә инде чыгышларым башланып китте шул университетлар булганда. Bu benim 3-cü klaslarda okuyan Mälidinde mektepler arasında şulay smotr konsertleri uyuşturulaydı bitinde ulgun Mergömerge vardı bizim zamandan bizge hatta da bargandır indi. Mine şunda men indi şuşu smotr konsertinde üzimden iki üç başka ülken tege ülken klas yigitlere ülken sınıf okuçuları onlar bitinde zurlar idi. Men 3-cü klasta iş ularga tege bayanın başkına görüne ayaklar urundıktan sənilip gene tıra. Шулай итеп, Ямаш 6 деген авылга шушы смотр концерты белән төшкәнем хәтерде. Бүгенге көндә дә. Менә шушы үзенчәлек бар. Ну, ул хатирәләрнең барысы да истә дигәргә кирәк, әмма ләкин теге һәр берсенә күңел биргәч кенә искә төшә. Бөтенесе дә әлбәттә һәр вакыт истә тормый бит инде. Бүгенге заманның теге мәшәкате белән онытыла бара дигәргә кирәк. Василий абый, менә сез теге үскәндә, баян күреп үстендә менә өйрәндегез. Дүрстендә ул олай җойлыгына түгел шул, менә күпләр бит инде баянчы, гармунчы гаиләләрендә үскән балалар да уен коралын кулына тотып карамаганнар була. Бу барыбер үзегезнең теләк, үзегезнең ошкыну шулайдыр бит инде сәхнәгә. Чыннан да дөрес, чыннан да дөрес. Ул әлбәттә бик тә үзеңнән тора торган әйбер, әлбәттә ул инде Хөдайдан да тора дип әйтсәң дә хата түгелдер, чөнки менә иҗат кешеләре аны барса да үзләре һәр кем үзенчә аңлый бит инде. Менә гармунчы булып китә кеше, җырчы булып китә. Яисә башка анда һөнәр иясе дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә менә бу гармун мәсьәләсендә әлбәттә ниндидер илһам, көч ничектер бер мәлдә килә ул. Ул аны көткәндә генә булмый ул. Ул шул үзенең вакыты белән әкрен генә килә бара. Менә төймәгә баскан саен, бая әйтеп киткәнемчә, төймәләргә баскан саен менә үзеңдә ниндидер хис уяна барган саен менә шулай итеп әкрен генә шуннан гына килеп чыга, әлбәттә тотып кына кинәт кенә нидер коралда уйныйм дип әйтү дөрес булмас иде. Василий абый, менә элек-электән гармунчылар, баянчылар арасында да, халык арасында да шундый шаярту микән инде, чынлап әйтү микән, гармунда баянда уйнарга өйрәнер өчен төнлә караңгыда мунчага барып уйнарга өйрәндем дигән кешеләр бар. Дөрес икән. Бу андый сүзләрне минем дә сез әйткәнчә менә ишеткәнем бар инде әлбәттә. Мунчага барган соң. Юк инде, мунчага барган булмады инде, шуннан да булмады инде. Идә, әлбәттә идә, ул инде идә дә теге шуннан да нидер бер аулак урын күңел белән нишектер кешегә теге нитмәскә пока үзеңнең әлдә теге оста булмауына сиздермәскә дигәндәй, менә шулай итеп нидер бер аулак почмакта шулай итеп шыгырдатып утырырга күбрәк шулсы шунсы ошы иде инде деген белмим. Махсус баянда гармунда уйнау курсларында йөрмәдегезме? Курсларда да юк инде, әллә ни ондай ул якларда ул мәсьәләдә йөрергә туры килмәде, чөнки ничек әйтергә, менә бәләкәйдән өйдә дә теге эштә бик күп була иде бит инде, мал туарда ул вакытта инде әйтергә кирәк, менә бүгенге көндә бит инде заман аз гына үзгәрә төште. Ул заманда ул яшьтән үк теге әти әни арасында теге бөтен теге кара утасларын хәтле идәннәр юып йөргән мәлләрдә анда ул гармун мәсьәләсе минем өчен чын хобби буларак кына минем үземә йөкләнгән төп эшләр бик күп иде хуҗалык буенча. Әйе, ул вакытта чынлап та бала чагалар да өй эшендә. Әйе, мин өлкән бала булгач гаиләдә идәннәргә хәтле дә йөрергә туры килде, чөнки үземнән соң әлдә тагы 3 сиңел минем туды. Беренчесе 4 яш шагымда, аннан соң инде кишерекләре 10 яшым шагында, булай менә сиңелләргә нигә, чөнки гүл әнигә теге хуҗалык буенча ярдәмнәрне гүл әтигә дә гүл миңа туры килде күбрәк. Ә менә туганнарыгыз арасында гармун буенда уенчылар бармы тагын? Туганнар арасында инде барыгыз да белгән, минем инде ике туган братым Вирус Манов белән без инде аның белән бәләкәйдән шул ике хыялланып, шушы ниндидер матур көйләр кем нәрсә ишеткәнне шунда чыгарырга тырышып бер-беребезгә бирешеп, шуның белән бөлешеп, шулай итеп ярышып. Әйе, ну шулай ярышкан дигәндәй, менә мәктәпләрдә бергә тиге шәхесләр ясап инде вакытта. Шул менә ничек әйтергә, безгә килә иде Вил гармун аның шул ни белә Беларус гармуны бар иде аның, минем әтәй мәрхүм алып биргән шул 7 яшьләр тирәсендә алып биргән этюд дигән бер яңа баян бар иде. Без инде шул гармуннар, гармун баяннар белән икәү
İndi avlaklardan indi etiler alıp etiki koyar olsa, mecliske gitse ya ise koyar olsa, iş bilen koyar olsa, kuzgalgan olsalar mesela, indi biz görüşken arada şu varmamış, kırılmış kalmaydı indi elbette. Selam emine, yarı hazır mektep yıllarından garman boyanda oynadığınız kızlarda kurabildiğinde, kızlar arasında bitinde boyancı, garmançı yigitlerinin üstünlüğü bir başka üstünlüğü bu. Mine, o üstünlük ne, nasıl demektir gerek? O, üstündekinde kızlar küzdikinden Karaganda bulgandır bizden. Emelekin bizim yüzümüzün, min mesela yüzümünün küzdikten Karaganda min küpçilik ayırdan yüzüm bir taraf kalaydım diyen gibi. Şu garman kattırırsan da kişi boyuna garman bile şu kişinin izoda gitti. Koy vakitte de uzı neydi şey getirge Uzatırga degen kızga da ilgirip bulmaydı koy vakitinde. Kim bulsa alıp gideydi uzatırga. Gelip koyduk gideydi. Şundayı formada degen gibi. Ul üzüne göre de kızıksanım üzüne göre bir meşakkat degen gibi. Melekin şu türlü yakı bulaydı. Mine şulay etip şu bayan arkasında küpkine degi nişe getirge. Başka meselege uzı vakit de kalmaydı degen gibi. Yemine ul indi üzüne de nindidir. Barbar da degi üstünlük ne? Tuyasın indi ol varmın tartıp yerine bütün kişinin deki hürmeti orta degen gibi meclisler, tuylar, anda uzatı kişileri bir küp bulaydı. Bir yaş vaxtta biz bir küber üstte bitindi. Sınıflarda da küber bala bulaydı indi. Bizden ülken yigitlerde de uzatırga, deki, Ermeni saklarına uzatırga, kayıtları, ne de ağıl kuluklarında, mekteplerdeki bütün beyremler bir şey de kalmadı bitmedi. Varmın bile paraydı bitmedi. Özünüz armiya saflarında hizmet ettiniz mi? Bizim indi elbette armiya saflarında hizmet ettim. Bizim Yarakkınçı yaşta il sakşısı bulup, şik sakşısı bulup hizmet ettim. 2 yıl, 85. yılda 8. ayabırda gitken edim 85'te. Yani 80. yılda kayıttım. Onda şu Sovet Kıtay Grançısında Şiginde şunda hizmet ettim 2 yıl. Anda mine hizmet etken vaqtta garmonda boyanda oyunu. Hizmet etken vaqtta elbette boyan bor edi, bu zastavda boyan bor edi bizning. No foydası debinde onda menin de tege strelkovoy atelinide aydım. Onda ondan soň indi 1-nji ýylda tege uşyklardan soň şul. Ondan soň indi men üzi bizden sun bir yılga sunga kalıp gelgen yigitlerge uje starşyna bolup meni bilgilediler bitindi. Onda oynarga turu kelmesin. Otryatta ну onda indi sire kerek indi ul serjant işi hizmeti degen gibi diğerge kerek indi jawaplı jiddi hizmet şulay ol. Eyi mine oğul balası vakit es onda. Oğul balası özünün jirinden üzülüp gitkeş. Eyi mektep. Soğungan vakit agar munda oturgan çay kız boldu mu? Boldu indi, boldu boldu. Eyi mine bizde mine şunday armiyada oynap, muňlanyp oturgan birer vakitin iske tüşürip gitek. Mine onda, mine şundan da tatar yigitleri bizim garançısı, bizim şikte indi, şokta her vakit adamda küp bulay tatar yigitleri, ul tatar yigitleri bilen jırlı tırgan jırlar. Ул бит һәр бер кешенең үзенең теге яраткан җире була. Ничек әйтергә менә, нинди егет нинди җырны башлап җибәрсә, шул җырны кушылып теге уйнап китәсең бит инде. Бу ла инде хар менә иске аларга ул сул теге әйтә авылын кайдасың мон җыры бит инде безнең акрас ул җырларда аннан соң инде нәрсә дип әйтергә кирәк менә нинең без инде Öfe televizyonun karagaş, bizim ağıl, bizim kazanını karaya almaydık bizlik. Belki bizim yaş vakitte bizim Ufa televizyonun karaydı kübrek bizim televizyondan. Bütün konsertler, bütün çaralarını şu Ufa televizyonu, Ufa arkalı indi. Meskevini de şundan, bütün yanıklarını şundan karaydı indi. Artistlara bütün de o vakitlerde bizim için tanıl artistlerin birisi tuşu. Fedis Ganiyev'nin başkaruğunda шахт ки мен бик тә фап киткән идем менә шуна теге уйнарга да тырышып шундый матур теге гоп бармышларны уйналар да шундый күңелгә хуш килә иде бит инде әле ни безнең хәзер шуны әле дә уйнарга була сүздә юк менә шахт ки әйдәгез бергә башка әйдәгез әйдә безнең телевизор карашыларыбыз да моңланы басынырыз Thank you.
şuşu jırinde neşe getirge mine küngelde koldu. И ол мына шу армиясовларында да мына шу матаге мотор ойнарга тырышып, шуна сүздөр менен жырларга тырышып, мына шундай ну ар бир тамлы не мотор жырлар бик көп боло алмый битинде. Эй, Василий мына тогон бир суроо сизге ким нерсеге окуган деп жооп беребиз битинде кой вакыт таймыгыз. Кой вакыт мына кимдир бокша ишлери менен моташканда хойледе. Сиз баскычта баян менен отурган вакытыңыз жокмо? Бокшада неде кимдир ишлегенде бик нишке айтым мен алай туры келмеде бир иштен де калырга туры келмеде шуңа күрә һәр бер тиге хуҗалык кешеләрен дә һәр вакыт катнашып һәр вакыт тиге алдынгы сафларында хезмәтләргә туры килде дигән яшьтән менә әйтәм мен тиге кемдер эшләгәндә менә шулай баян тартып утырдым дип һичкенә дә юк инде ну әлбәттә Ну, оно бит инде үкәлесе юк, кем нәрсәгә оқыган. Элеккеге бит инде белгәне кеше без әбиләр белән үстек күбрәк менә һәр вакыт шуларның тәрбиясендә, шулар пешергән ризыклар белән, шулар аертан каймаклар белән ипиләргә ягып, менә шулай итеп, шулар кыздырган бәрәңгеләр менә шулай итеп, менә аларның теге тәмнәре кызыгы дип уй нитәйдем, саналай дип инде безнең. Алар пешереп биргән иң теге нишә әйтергә, буенып теге бәлешләрдән нидән калай инде. Ул кыздырган бәрәңге булса башка нәрсә кирәкме бит инде? Әйе, менә бүгенге көндә гаилә белән җыелышканда баян эшкә җигеләме? Баян әлбәттә гаиләдә теге бердә тутмыйм дип әйтеп булмый, чөнки белгәне кеше үзем дә җырга моңга теге гашык кеше булгач, үзем дә менә юктан гына да тотып алып уйнарга алып уйнап китәм, шулай менә ишеткән җырны, ничектер яңгыр ятышлы җырны шундый теге хисле, хискә бирелә торган инде шундый истәлекле яисә менә шуларга бер дә әйтә алмыйм, баянсыз тора алмыйм. Василий менә бүгенге көндә нинди эшләр майтарып бирисез? Сез бит инде менә нефтче буларак, сезнең төп һөнәр барыбер баян белән бәйле түгел. Төп һөнәр шулай. Нәрсәләр эшлисез, ниләр җимертеп бирисез бүгенге көндә? Ну, без инде күп тармаклы дип әйтергә кирәк, менә теге яшьтән әйтеп киткәнемчә, яшьтән күп кенә бөтен хуҗалык эшендә теге катнашмышы калмаган дигән кебек, менә бүгенге көндә дә бик тә катнашмышы калмаган эшем юк диярлек. Дисәм дә хата булмас, чөнки менә бүгенге көндә инде шушы Муса Җәлил исемендәге мәдәният йортында Тальян дигән ансамбльне җитәкчесе булып 17-нче елдан бирле эшләп киләбез. Бергә менә үземнән өлкән буын абыйлар дип әйтергә кирәк инде, остазлар менә шулар белән шушы ансамбльне җитәкләп киләм һәм инде үзебезнең авыл клубында булган һәрбер чарада да катнашып килергә тырышам бит инде. Һәм инде тагын туры килә монда теге мәдәни чараларны башка коллективларга кушылып та башкарып торырга. Чөнки менә культура дигән нәрсә шундый әйбер, мәдәният дигән әйбер, анда әлбәттә булдырган кешеләр эшли һәм эшләргә тиеш тә. Һәм инде шушы чаралар безнең һәр вакытта да булып тора белгәне кеше, сез инде үзегез дә һәрбер чараны берсендә калдырмыйсыз ярак кирәк. Шунда инде барсында да әйтик, үзебездән өлеш кертү максаты белән генә дә түгел, чын мәгънәсендә халыкның күңеле булсын дип, халыкка ниндидер ял сәгате, ниндидер бер бәйрәм ясарга теләп инде. Менә шушы чаралардан баш тартырга тырышмыйм әлбәттә, мөмкинлек булганда. Инде нефть тармагында инде безнең күпчелек вакыт шунда үтә әлбәттә. Һәм инде сез әйтеп үткәнчә, шушы ничек әйтергә, бүгенге көндә теге гаилә бәйрәмнәре бит инде туйлар булгалый, шунда әле теге элеккеге замандагы кебек еш булмаса да, элек бит кеше күбрәк, яшьләр күбрәк булган саен, ниләр дә мәҗлесләр дә күбрәк булайды, күбрәк шушы баян белән бөтен әйбер бара иде бит инде. Ну, бүгенге көндә әйтергә кирәк, ул мәсьәлә бәләкәй генә шигенде, әмма ләкин аңа карап тормышы баянны бар бердә кулга алып, ниндидер үземнең баштагы хатирәләрне менә элеккеге яисә әлегенә ишеткән ниндидер бер яңа җырына тотып уйнап, шуны башкарасы килеп тора. Аллаһ шөкер. Менә ул бер еллар булды шундый баяннан чынлап та читләштеләр. Концертлар узайды менә бөтенләй дә баянсыз, тулы гади теге фонограмма аша үтә иде бит инде ул вакытта менә баянчыларның йөрәкләре әрнегәндер инде алаймыгыз. Менә ул мәсьәләне инде әлбәттә мин шул хәтле авыр кичердем улай берне. Ул әле теге
Элеккеден сондай уже нечек айтым, мына теге гадәтләнгән әйбергә киргәнгә күрәме, ондай әйберне кишерү бик тә кыен булды. Әлбәттә, ниндидер үпкә кешеләре дә туганы булды күңелдә. Нечектер сондай теге җырчыларга бит инде мотор итеп уйнысы килеп, сондай концертларда. Ну, Аллага шөкер кире кайтты бит бу елда. Әле менә шул кире кайтты, Аллага шөкер дияргә кирәк, сүздә юк. Менә бердән ниндидер теге үзең булдыра алган шөгыльне башкаруы кеше алдында ул үзе бер горурлык хисе уята бит инде һәм инде кешедә теге күп кеше теге уйнаганыңны ярата менә шулай итеп теге башкарасы килеп ул бик тә тыгыз элемтәдә булырга тиеш бит инде тамашачы белән ни арасы менә музыкант арасы җырчы арасы дигән кебек кешене бит ничек әйтергә теге тыңларга киләләр менә күп кенә теге концертлар буенча да беләбез бит инде менә шуның җырлаганын тыңларга дип иләйсә, уйнаганын тыңларга, мин әлбәттә уйнаганын тыңларга дигән фикер белән күбрәк теге үзем шу музыка әнигә баянга башы кеше булгач. Һәм инде һәрбер кешедә шулайдыр дип уйлыйм инде. Чөнки ул күңелгә ниндидер үзе бер үсти куәт эшләп тора. Менә һәрбер остаз, һәрбер баянчы үзеннән соң берничә алмаш калдырырга тиеш дип менә. Сез үзегез берәр кешегә өйрәтеп калдырганыз бармы? Менә бу инде минем иң авырткан сорауны таптыгыз. Әлбәттә, менә бүген сөкендә шул хәтле ниндидер үземнең тәҗрибәне бирип калдыра торган бер ничек әйтим, бер генә түгел, бер ике шундый яш булган кешесе булса иде дип хыялланам әлбәттә. Инде бүген сөкендә төбәп кенә әйтерлек кешеләрем ала дип юк, югын. Әмма ләкин ничектер минем белән минем уйнау белән кызыксынган кешеләрне беләм. Һәм инде киләчәктә ул кешеләрнең дә чыннан да шушы югары дәрәҗәдә музыкантлар булуын күрермен дип ышанасы килә. Мин шулай булсын, инде Василий абыйгыз хәзер тагын безгә берәр көй уйнап күрсәтегез дә, һәм инде безнең чынлапта тамашачыларыбыз белән дә шул саубуллашар вакыт җитте, хөрмәтле тамашачылар. Әгәр дә инде сезнең урада да сәләтле, талантлы кешеләр бар икән, безгә хәбәр итегез, һәм әлбәттә без сезнең белән рәхәтләнеп, сөйләшеп, җырлашып уйнап утырырбыз. Әйдәгез инде барыбыз, ничек әйтим, барыбыз да белгән җыр дип, сез дә инде кушылырсыз. Эшегездән дә, эшегездән булса да дигән кебек, мин яратып җырлаган җырларның, башкарган җырларның берсе дип әйтергә кирәк, бу инде шат дигән еллар бара торган традиция дип әйтсәк тә, хата булмастыр бүген сөкендә. Уфталма дигән җыр. Әйдәгез. Şeşeni görsene de ustanıma Yaz gibi de gibi ömür çolay öde Ustanıma, ustanıma, ustanıma Yaz gibi de gibi ömür çolay öde Ustanıma, ustanıma Thank you.
В детстве каждый выбирает свою дорогу жизни. И именно от этого выбора во многом зависит судьба человека. Главное – встать на правильный и безопасный путь. Платите имущественные налоги до 1 декабря. Получить налоговые уведомления и заплатить налоги просто. В электронном виде, воспользовавшись личным кабинетом налогоплательщика на официальном сайте ФНС России, мобильным приложением «Налоги FL» или личным кабинетом на портале госуслуг. На бумажном носителе, обратившись лично в любой налоговый орган или в любое отделение многофункционального центра предоставления государственных и муниципальных услуг, заплатив через платежные терминалы, банки или почтовые отделения. Әне, менің сені бір сүйіндіресім келген еді. Бұл айқына, Сүйінбекеге яздырдым. Мұнан да мәғнәлі, хәм затлы бүлек болмас. Рәхмәт қызым. Сүйінбекеге языл, хәм бүлек өт.